Ер өстендә яшәү барлыкка килгәс, кешеләр ыры-уры булып яшәй башлагандар. Улар бер урындан икенче урынга күсеп йөргәннәр. Шулай йөри торгас, бер ыры кешеләре матур бер урынга килеп сыккандар да таң калгандар. Матурлыктың бындайы ла була икән. Башкорт халкы элек-электән үзенең рухи байлыгына зур урын биргән. Башкорт халкының үткәне әдәбиятта, сәнгатьтә сагыла. Шуларның бере театр сәнгате. Бунан 100 ел элек Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры үзенең тууы турында хәбәр итә. Ул меңдәрсә сәхнә һөючеләрнең иң яраткан урыны. Театр 1919 елның 4 декабрендә Стәрлетамак каласында барлыкка килә. 1922 елда театр Өфе каласына күчерелә. Художество итәкчесе һәм директор итеп Валиулла Муртазин-Иманский тәгаенләнә. Арыслан Котлы-Әхмәт улы Мөбәрәков 1908 елның 15 декабрендә Белорет районы Асса авылында туган. 1934 елдан гомеренең азагына тиклем ул Башкорт дәүләт академия драма театрында актер, режиссер, художество итәкчесе һәм директор булып эшләй. Ул 20-нән артык спектакль куя. Арыслан Мөбәрәковтың киң билдәле актерлык эшләре драма һәм кинофильмнарда. Шул исәптән Степан Злобин әсәре буенча режиссер Яков Протазановтың Салават Юлаев фильмындагы Салават Юлаев роле. Зәйтүнә Ислам кызы Бикбулатова 1908 елның 28 маенда Шишмә районының Сафар авылында туган. 1930 елда Өфе сәнгать техникумының театр бүлеген тамамлай. Зәйтүнә Бикбулатова 1928 елдан Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрында эшләй. Дездемона, Анна Каренина, Тәңкә Бикә рольләре менән Зәйтүнә Бикбулатова бөтә илгә танылу ала. Актриса бөтә гомерен Башкорт театр сәнгатенә арнай. Егетләр, һезгә был театрда охшанамы? Охшаны, бигрәк тә тарихы кызыклы. Ниндәй бөек актерлар булган икән? Минең опера һәм балет театрының тарихын белгем килә. Әйдәгез шунда барайык. Башкорт дәүләт опера һәм балет театрының асу өчен бик күп көз салына. Башкортстанның беренче профессиональ композиторы Газиз Әлмөхәмәтовтың зур тырышлыгы менән Мәскәү консерваториясында Башкорт милли студияһы асыла. Үзе үк бөтә республиканы йөреп сыгып талантлы йырсыларга ия. Уларны Мәскәүдә укытып сыгаруга бик күп көз сала. Улар Башкортстанга профессиональ йырсылар булып кайталар. Шулай итеп 1938 елның 14 декабрендә тантаналы рәвештә Башкорт дәүләт опера һәм балет театры асыла. Ә кем ул Газиз Әлмөхәмәтов? Әлмөхәмәтов Газиз Сәлих улы, йырсы, композитор, музыкаль мәгатьчелек эшмәкәре. Ул тәүгеләрдән булып Башкорт АССРның халык артисты исеменә лаек булган. Башкорт һәм татар профессиональ музыкаһына нигез салучыларның бере. Башкорт профессиональ музыкаһына нигез салучыларның тагыла бере СССРның халык артисты профессор Заһир Исмәгыйлов. Заһир Исмәгыйлов 1917 елның 8 гыйнварының Белорет районы Үрге Сермән авылында туган.
Түбәнге Сермән авылында 7 еллык башкорт мәктәбендә укый. Бала сактан милли музыка менән гымауга курайда уйнай. Ул Белорет леспромхозында эшләп йөргәндә, калага Өфө артистлары гастрольләр менән килә. Унда үзенең якташы Арыслан Мөбәрәков тасрата. Осраклы рәвештә генә Захир Исмәгыйловка авырып киткән артист курайсыгын алмаштырырга туры килә. Сәхнәгә кыюһыз гына сыгыла, сыгышын бик оста башкара. Ошы сыгышынан һуң уны Өфөгә Башкорт академия драма театры янындагы студияга укырга сакыралар. 1937 елдан 1954 елга тиклем Петр Чайковский исемендәге Мәскәү консерваториясында белем ала. Диплом эше Салават Юлаев операһы, милли опера, камера вокал, хор һәм инструменталь музыканы үстерүгә ифрат зур өлеш индерә. Захир Исмәгыйлов Өфө сәнгать институтын оештыручысы һәм уның тәүге ректоры. Зәйтүнә Насретдинова һәм Халәф Сафиуллин Башкорт балетында биюсе беренче классик пар булалар. Фәйзи Гаскаров һайлап алынган 14 бала исемендә Ленинград калаһына укырга киләләр. Икенче класстан алып улар бергә бии башлайлар. Яшь артистларның иҗади башлангысы авыр һугыш елларына туры килә. Уларның гармониялы дуэты үзенең матурлыгы менән аерылып торган. Зәйтүнә Насретдинова һәм Халәф Сафиуллин Башкорт балеты артистлары арасында беренчеләрдән булып, сит илләрдә сыгыш яһайлар һәм дөньяның күп илләрендә булалар. Дөресен әйткәндә, мин был театрда булганым да юк. Ниндәй күренекле шәхестәр булгандар. Улар үз халкын бөтә дөньяга танытучылар. Егеттәр, бездә тагы ла берничә театр көтә бит. Ашыгайык. Тагы ла бер билдәле театр Рус дәүләт академия драма театры. 1930 елның 5 ноябре был театрның туган көне булып санала. Бында рус һәм сит ил классикларының пьесалары куела. Балалар театры булмауы сәбәпле, бик күп елдар буе Рус драма театрында балалар өчен әкиятләр, спектакльләр куела. 1982 елда театр яңа заманча бинага күсә. 1984-2016 елларда коллективты сагу режиссер Михаил Рабинович итәкләй. Үзе эшләгән дәврдә театр сәхнәһендә 42 спектакль куела. Өфө дәүләт Нур театры. 1912 елда Өфөлә билдәле артистка һәм режиссер Сахиб-Ямал Изатуллина Волжская тарафынан оештырыла. Әмма граждандар һугышы башлану сәбәпле 50 елдан ашу вакытка эшен туктатып тора. 1971 елдан һуң ул үз эшен кабаттан башлай. Театрның репертуары бик киң. Ул милли классик, шулай ук заманча, татар, башкорт һәм сит ил әсәрләреннән тора. Безнең башкорт йире үҙешмәкәр йырсыларга ла бай. Шуларның береһе Абдулла Султанов. Султанов Абдулла Афзал улы, үҙешмәкәр башкорт йырсыһы, курайсы. Башкортстан Республикаһының халык артисы. Абдулла Султанов 1928 елның 25 сентябрендә Учалы районы Кубагыш авылында туган. Хезмәт елдары тулыһынса туган авылында үтә. Башкорт халык йырдарын башкару һәләте Абдуллага гаиләһеннән килә. Зур сәхнәгә ул 1955 елда аяк баса. Профессиональ йырсы булмаһа ла, Абдулла Султанов илебезнең күп калаларында, хатта сит илдәрдә лә сыгыш яһай һәм билдәлелек ала. Яшь Абдулла Султановты күп тапкырдар Башкорт дәүләт филармониясына эшкә сакыралар. Тик ул үзенең тормышын туган ерһез күз алдына ла килтерә алмай. Шуга ла ул үз авылыннан сыгып китмәй. Башкорт музыка мәдәнияте күп яклы. Без әле театрдар, актерлар, йырсылар, композиторлар менән таныштык. Берни тиклем тарих төпкеленә күз һалдык. Театрда халыктың үткәнен, бүгенгеһен, киләсәген күрергә мөмкин. Ул ошының менән кыйммәтледер.